Вассалату вассаламу аля нәбиина Мухаммад ва аля алихи ва сахби әҗмәгыйн. Әмма бәгъд, дәресләрне дәвам итәбез һәм без ихрам халәтенә кергәч нәрсә эшләргә ярамый, ягъни ихрамыбызны боза торган гамәлләрне алып киткән идек. Һәм әйттек, менә бу кеше белән талашу, сүз көрәштерү, шулай бит бу ихрам халәтендә ярамаган дидек инде, ихрамның әҗерен киметә торган гамәл дидек. Һәм гомумән менә бу тел, тән әгъзалары белән кылына торган гөнаһлар турында менә Алла Субхану Тәгалә Бакара сүрәсендә дә әйтә, 197 аятта, "Фәмән фарада фихиннал хаҗҗа фәлә рафаса ва ла фусука ва ла җидала фил хаҗ" ди. Кемдә инде хаҗ фарыз булып, хаҗ кылырга юнәлде икән ди, ягъни рафас, ягъни бозык, начар сүзләр дә сөйләшмәсен ди, ва ла фусука, ягъни гөнаһлы гамәлләр дә кылмасын ди, ва ла җидала һәм талашмасын ди. Сүз көрәштермәсен, бәхәсләшмәсен дә ди, кайчан ди? Фил хаҗ, хаҗда ди. Ягъни Аллаһы Тәгалә өч кешенең иң күп кылына торган гөнаһларны зикр алган. Шулай бит? Тел белән дә бозык сүгенү, анда башка төрле начар сүзләр, кеше рәнҗетү, кешенең намусын пычрату, вәлә җидәл талашуны да әйткән һәм инде тән әгъзалары белән кылына торган гөнаһлар. Аңа күрә хаҗ вакытында менә бу катгый тыелган. Һәм бу иң авырлары да. Бөтен нәрсәсенә түзеп була, но телне тыерга бик читен. Вот. Һәм 11-нчесе, шуның белән туктыйбыз инде. Ул да булса ихрам вакытында никах уку, хитбы кылу, менә шундый бөтен нәрсәләр инде шулай ук тыелган. Никах уку, хитбы кылу, бөтенесе ихрам халәтендә тыелган гамәлләр булып тора. Вот. Димәк, менә ихрам халәтенә күчү дигән сүз, менә шушы 11 нәрсәдән без үзебезне инде тыябыз. А, хитбамы? Ни? Менә никах алдыннан кыз белән егетне таныштырасыз. Менә элеккеге, хәзер бит инде яшьләрдә ул юк инде, элеккеге вакытта башта менә кыз белән әйе, теге димләү була инде, әйе. Кыз белән егетне таныштыралар да, теге нитеп колагын тешләп куйды дип әйтәләр бит әле. Гаиләләр таныштыра, әти-әниләре таныша да, ну, гаиләләр аралаша, әгәр дә берсен берсе ошатсалар, инде никах була дип инде. Әйе, таныштыру, шулай димләү, хитбы дип атала инде ул безнең никах бүлегендә хитбы дип. Хитбылы вакытында ул кыз белән яки ул егет белән инде нитергә ярамый инде, башкаларны таныштырырга инде, никах алдыннан инде. Анда катгый хәдисләр килә инде. Анда Пәйгамбер саллаллаху әйтте, берәр кардәш берәр кызга инде хитбы кылды икән ди, бер кыз белән танышып, сөйләшеп йөри икән, ул кызга инде теге яңадан димләргә, яңадан таныштырырга башка егетләр белән ярамый инде. Хитбы дип атала. Һәм ихрам халәтендә шул хитбы кылу, таныштыру, нитү, димләү ярамый. Менә шушы 11 гамәлне без шушы микатта, шушы рида белән изарны кереп, ният әйттек икән, ләббәйк Аллаһумма умратан, менә бу 11 гамәлне инде безгә эшләргә ярамый. Менә моны инде без белдек, өйрәндек, яздык, истә калдыра кирәк. Тагын бер кабатлыйм. Әгәр дә ялгышып, онытылып эшләнә икән, бу вакытта бер нәрсә дә юк. Әмма белә торып эшлибез икән, Мәсәлән, автобуста барганда бик каты кондиционер өрә, шулай бит инде. Һәм чыдый алмыйсың, беләсең инде, но ихрам белән башыңны каплап яки төреп куясың. Беләсең, бу вакытта инде баргач инде сарык чалырга тиеш буласың. Потому что син әгәр дә сарык чалмыйсың, кәфарат кылмыйсың, синең инде әле хаҗың, гомрәң эленеп кенә тора. Теге кабул булмый шушы ваҗибне үтәгәнчегә хәтлек инде. Вот. Нәрсә рөхсәт ителә ихрам вакытында? Шулай мөһим сорау, шулай бит? Тыю гына түгел, ә рөхсәт гамәлләр дә бар. Әйттек, ихрам ике чүпрәктән генә калабыз, рида белән изар. Нәрсә рөхсәт ителә? Күзлек, мәсәлән, кемдер инде теге кояштан сакланыр өчен, кстати, менә аны иртәгә дә әйтергә кирәк. Обязательно кояш күзлеге алыгыз. Кем быел хаҗга бара, барачак инде, гомумән, обязательно. Чөнки мраморлар аппак, Шулай бит инде, кояш кыздыра, анда күзне дә ачып булмый. Аны менә болай гына йөрисең, китайцлар кебек. Шуңа күрә әйбәтләп бөтен җирне хозурланып карап йөрер өчен обязательно күзлек алыгыз. Чөнки анда көндез бик каты кыздыра, эссе, бөтен җирдә аппак мрамор ялтырап тора, кояш отражать итә, имә күзне ачып та булмый. Вот, көзге кебек теге. Шуңа күрә һәм бу ихрам вакытында күзлек кию рөхсәт ителә. Сәгать шулай ук рөхсәт ителә. Бейджик тагу рөхсәт ителә. Анда сезгә бит инде бейджиклар бирәләр шулай бит инде. Яки браслет бирәчәкләр хаҗ вакытында сезнең э, ни э, офисның номеры белән инде. Әйе, сумка, мәсәлән, акчалар тыккан була бит, теге эчне нитә торган документлар белән. Ну, документларны да үзең белән йөртәсе юк. Документларны үзегез белән вообще йөртмәгез. Килдегез икән, гостиницада сумкага тыгып калдырыгыз. Чөнки бу ел шундый ситуация булды бер бабайның. Бөтен акчаларын, бөтен паспорт, документ, бөтен визаларын сумкасына тыккан да, харамга төшеп киткән, харамда намаз укыган да, каядыр сумкасын калдырган, все. Документ та юк, телефон да юк, акча да юк. Аннары консульстволарга барып, справкалар ясатып, шулай итеп, нитеп, кешеләр теге акчалар җыешып инде, шулай итеп инде кайтып җитте. Шуңа күрә шундый форс-мажорга калмасын өчен, руководительләрегезне мәшәкать тудырмас өчен инде паспорт килдегез икән, ул паспорт кирәк бары тик аэропортта гына, все, бүтән кирәкми. Һәм виза кирәк була инде, сезгә виза бирәләр, ансы симка алганда гына кирәк, все. Бүтән бер кая кирәкми. Шуңа күрә килдегез икән инде, гостиницага сумкагызга тыгыз. Сумкада гостиницада бүлмәдә урламыйлар, чөнки анда бөтен җирдә камера. Шулай бит инде борчыласы юк анда. Ничә ел йөрибез гостиницадан әйбер урлаганнары юк, әлхәмдүлилләһ. Харамда булырга мөмкин. Ансы булгалады. Тәһарәт алган вакытта сумка хоп төшеп китә, шулай бит инде анда тотып калаем, тегесе җөгерә. Минада булганда булгалый иде теге сумкаларын эләктерергә маташалар иде. Чөнки анда төрле кешеләр бар. Анда бөтенесе фәрештә түгел, анда специально шундый теге имансыз бәндәләр килә, кәсеп итергә инде хаҗиларны теге әзрәк кенә нитергә, иманнарын сынарга диек инде. Вот, шуңа күрә гостиницада борчыласы юк, теге акчаны да күп йөртергә кирәкми. Үзегез белән те ашарлык кирәк-яракны алырга, калган әйбер гостиницада торса, бер нәрсә булмый. Анда камералар бар, ниләр бар. Шуңа күрә сумкага телефон тагасыз да, акча тагасыз. Ну, теге мондый сумкалар була ичен, я мондай тага торган, ящикка тага торган инде, вот шул сумкаларда инде. Вот бер үк документларны, ниләрне үзегез белән йөртмәгез. Югалса, бик кыен. Потому что әле консульствоның тоже киен килисе бар, кайчан эшлиләр алар, кайчан кабул итәләр, шулай бит. Монда китер алдыннан гына югалтсаң, ни, ул документ әзерләгәнче анда атналар көн китергә мөмкин. Группаң кайта, син тагын кемгәдер инде обуза булып каласың, шулай бит. Шуңа күрә теге үзегезгә дә, башкаларга да авырлык тудырмас өчен инде әзрәк уяу булып, әзрәк кенә нитеп йөрергә кирәк инде теге. Йокымсырап түгел инде. Вот, шуңа күрә паспортларын, ниләрегезне гостиницада гына әйтәм, аэропортта кирәк була да, бер тапкыр симка алырга виза кирәк була инде. Вот. И телефонга төшерсәгез, вот, абый күрсәткән бит, телефоннан да күрсәтеп була инде, даже визаны да йөртәсе юк инде. Вот, электронный вариантын күрсәтәсең икән, алар нитә дә, шуның белән инде симка бирәләр инде. Вот, сумкалары каеш ярый ир-атларга инде, теге ихрам изар төшмәсен өчен каеш кулланырга ярый. Әйе, рюкзак ярый, зонтик ярый. Башны капларга ярамый бит, әмма зонтик белән болай капланып йөрсә ярый. Болай итеп түгел, башка түгел. Ә менә болай зонтик тотып йөрергә ярый. Анда күрәсез, хаҗ вакытында машиналар килеп зур-зур-зур зонтиклар өләшәләр. Чөнки анда мондый ихрам вакытында эссе кояш астында болай гына йөрсәң тоже бик үк булмый. Шуңа күрә зонтик белән йөрергә кирәк ихрам вакытында. Теге, мәсәлән, ни, җәмәгатькә барганда, анда нидән соң инде, Муздалифәдән соң кояш кыздыра торган вакытларда инде күрә зонтиклар кулланырга ярый. Юынырга ярый. Кайбер кеше уйлый, Ихрам халәтендә теге юынырга ярыйма дип күп бирәләр инде. Ихрамнарыңны саласың, менә дөрес әйтмәдем, рида белән изарыңны саласың и душка кереп коенып чыгарга ярый. Апаларга да шулай ук инде. Вот. Аннан соң йоклаганда, йоклаганда шулай ук, мәсәлән, изар бит инде үзең белән калаймы? Юрган астына кереп, юрган белән капланырга ярый. Илдә дә мәгәр башны капларга ярамый. Чөнки юрган ул шулай ук чүпрәк, нәрсә шикелле, шул ук изар, рида шикелле чүпрәк. Аның белән капланып, теге өстеңә, аякларына капланып йокларга ярый. Әгәр дә юрган юк икән инде, гадәттә шул биналарда, ниләрдә шул ни ридасын гына өскә ябып йоклый идек инде. Вот, өскә башны главное капламаска. Калган җирне капларга ярый. Менә бу инде ихрам вакытында теге кашырга ярый инде анда кычытса инде йолкырга гына ярамый теге җоннарны ниләрне. Менә шушы нәрсәләр рөхсәт ителә ихрам вакытында инде. Хәзер тагын бер мәсьәлә бар. Ихрамга керү әдәпләре. Менә ихрамга керер алдыннан, шушы ният кылыр алдыннан, рида белән изарны керер алдында нәрсәләр эшләү хуп күренә. Иң беренче госел алу. Менә шушы рида белән изарны кигәнче, ихрам халәтенә керәм дип ният кылганчы, хәерле госел алу, юынып чыгу, душ керү. Менә бу микатны санадык бит, 5 микатта да анда бар зур күп итеп душевой кабиналар бар анда, юына торган, анда бәдрәф тә бар. Шунда ук теге рида белән изарны сата торган җирләр дә бар, анда бөтен условия тудырылган. Без гадәттә инде әгәр дә Мәдинәдән китәек, гостиницада без юынып чистарынаек та инде, ихрамнарны, рида белән изарны кияек, микатка барып ният кылаек та, шулай гына китәек инде. Кайбер кеше инде, минем микатка төшәсем килә, микатны күрәсем килсә, анда да була инде, анда да юынып, нитеп. Шуңа күрә Әгәр дә сез Мәдинәдән китәсез икән, сез ике төрле эшли аласыз. Гостиницада юынасыз, рида белән изарны киясез, микатка баргач инде ният кыласыз инде. Все, эш беткән сезнең. Әгәр дә юк, мин микатта дисәң инде, барасыз микатка, микатта юынасыз, Аннары инде рида белән изарны киясез ихрамнарны, аннары автобусга утырасыз инде. Мин гадәттә инде үз хаҗиларымны тырышайым инде. Ну, арада бәрібір була инде тыңламаучылар. Һәм алар күп тә. Вот. Ни өчен гостиницада юынып китүче хәерле? Чөнки гостиницада тынычлап юынасың, сөртенәсең, кибенәсең шулай бит инде. Уже ихрамнарыңны, рида изарны кидең, сумкаңа киемнәрен тутырдың, җибәрдең, тынычлап барасың, рәхәт. Тегендә чишенәсең, сөртенергә сөлге юк, шулай бит инде. Ул югыш ихрамга сөртенәсең инде рида. Кибенмәгән килеш автобуска кереп утырасың. Автобус ул холодильник, менә моннан да салкынрак ул. Вот. Аяклар монда караганда да катырак туңачак. Чөнки кондиционер эшләп тора, морозильник кебек. Чөнки алай эшләмәсә, урамда плюс 40, плюс 45 шулай бит, анда сулап та булмаячак. Вот. Шуңа күрә ни юынган килеш кереп утырасың да, барып җитеп бер-ике көннән соң инде тамак дип, хәзрәт врач кирәк, хәзрәт дару кирәк дип йөри башлыйсың инде аннары. Вот. Шуңа күрә хаҗилар башта тыңламыйлар, Аннары инде кәфәрат сорап йөриләр. Вот. Шуңа күрә э, бу бер вариант. Аңладыгыз. Әгәр дә Мәдинәдән килсәгез. Икенче вариант. Чөнки һәр вакытта да э, нитми. Мәдинәдән булмый турлар. Кайбер вакытта була Җиддага киләләр турыдан-туры. Сезнең ничек быел тур? Әйтмәделәрме әле? Вот. Ну, гадәттә Дубай аша яки баралар, яки Джидда аша баралар инде. Әй, астафирулла, Дубай аша яки Египет аша инде. Бүгенге көндә инде ике тур инде. Әгәр дә турыдан-туры Джиддага барыла икән, бу вакытта самолетта ихрамга керәсе була. Вот. Әзрәк кенә кыенрак. Ну, монда инде икесендә плюс-минус бар. Бер вакытта нишлибез? Бу вакытта инде ручной кладька диек, ихрамнарыңны үзең белән аласың. Һәм Дубайның аэропортында яки Египетның аэропортында очырга инде әзрәк вакыт калгач, теге посадкага инде бер-ике сәгать вакыт калгач, руководитель әйтә дә, шунда киенәсең инде. Э, Дубайда душевой кабиналар юк. Дубайда душ кереп булмый. Мондый вакытта инде әгәр дә шундый тур эләкте икән, безгә өйдә юынып китергә кирәк инде. ниятлибез, чөнки без монда дарура, зарурият, башка мөмкинчелек булмагач, өйдә юынабыз инде, тегендә баргач кына ихрамны киябез. Ә Египетта, Египетта анда бар. Әгәр дә египетский авиалиния була икән, Джиддага оча торган инде. Кемнең Мәскәүдән очу, сез Мәскәүдән очумы? Алайса сезнең Дубай була. Кемнәр Казаннан оча, алар Дубайда булачак. Вот. Кемнәр Мәскәүдән очачак хаҗга инде, быелныкын әйтәм мин. Бүтән елныкын әйтмим, быелныкын әйтәм. Быел баручылар бардыр шунда хаҗга инде. Вот. Кемнәр быел бара, кем Мәскәүдән оча, аларның египетская авиалиния. Алар инде Египетта ихрамга керәчәк. Египетта инде анда намаз уку бүлмәләре дә зур һәм кабиналар да бар, душевой кабиналар. Анда юынып була. Вот. Анда госел алып, рәхәтләнеп киенеп була. Дубайда кабиналар юк, анда туалетлар бар инде, анда юынып яту читен инде, мәшәкатьле. Вот, но киенергә урын бар анда. Вот. А? Стамбул аша бу ел юк дип беләм, чөнки билетлары кыйммәт, турецкая авиалиния ясамадылар дип беләм быел. Потому что билетлары бик кыйммәт. Билетлар бит 5 тапкырга үсте, шуңа күрә египетский более арзан инде. Флай Дубайныкы арзан түгел, но Казаннан берәү шул гына оча инде. Вот. Андый вакытта әйткәнемчә, өйдә юынабыз һәм тегендә барып кына инде ихрамны нитәбез. Киябез. Вот. Ниятне ничек кылабыз, анысын әле әйтәчәкбез. Тегесе инде микатта Мәдинә булса җиңел, шунда автобусга утыргач, ә тегендә инде самолетта каласы була инде ниятне. Ничек әйтәбез, анысын инде нитербез, пока әле менә нәрсә эшләргә кирәк. Беренчесе, ихрамга кергәнче госел алу дидек, юыну. Икенче әдәбе инде ул ансы инде өйдә гадәттә эшләнеп китә инде, яки Мәдинәдә булса гостиницада тырнаклар җиткән булса, тырнакларны кисү һәм инде теге кырынасы җирләр булса, ни, кырыну, чистарыну дигәндә, теге пах, ни, култык аслары, әгәр дә инде чистарынасы булса инде. Һәм юынганнан соң хуш исле май тидерү. Ләкин бу тәнгә, рида белән израга, чүпрәккә ярамый. Менә юындыгыз сез име? Хуш, теге юынганчы тырнаклар кисәсе булса тырнак кистегез, анда кырынасы булса кырындыгыз, все чистарындыгыз, юынып чыктыгыз. Һәм хуш исле майлар тидерү, миск дип атала инде. Әмма бу миск тәнгә тиерелә. Нигә тиерелми ихрамга? Тагын бер әйтәм, бу ихрам халәтенә кергәнче. Ихрам халәтенә кергәч түгел. Без алдык бит, ихрам халәтендә парфюм кулланырга ярамый дидек, шулай бит? Әмма сөннәт булып тора ихрам халәтенә кергәнче чистарыну, кырыну, тырнакларны кисү, юыну, хуш исле майлар килү. Чөнки моңа хәдисләр килеп тора инде менә. Бухари җыентыгында килә, Айша анабыз әйтә, Кунту утаййибу Нәби саллаллаһу алейһи ва сәлләм ди, лихрамихи кабл ан юхрима ди. Мин ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә ихрамга кергәнче ди, аны хуш исле майлар кидерә идем ди, ихрамга керткәнче инде. Аңа күрә менә бу бер әдәбе булып тора, чистарыну һәм тагын бер әдәбе, ул да булса шушы ак чиста рида белән изар теге чүпрәкне кию инде. Ансы инде сездә булачак, шулай бит? Менә бу ихрамга кергәнче кайбер сөннәтләр булды. Чистарыну, шаби юыну, мис тидерү һәм инде ике ак чүпрәкне кию. Хәзер менә иң мөһименә җиттек инде. Ният мәсьәләсе. Гадәти кием. Менә нинди кием бар, шул хатын-кыздан бер нәрсәсе аерылмый. Иң җиңеле хатын-кызларга. Бары тик перчатка кимиләр һәм никаб кимиләр инде. Казан ничек йөри, ничек киенә шулай. Ә әмма менә бу бөтен саналган әйбер хатын-кызларга да нителә инде. Менә ихрамны боза торган, ихрамга юыну, чистарыну, бөтенесе кагыла. Иллә дә мәгәр сезнең шушы безнең рида белән изар чүпрәк, ә сезнең гадәти кием инде, шул гына аерыла. Ә ихрамны боза торган әйберләр бөтен сезгә дә кагыла. Ничек ният кылабыз? Әйттек бит, ихрам халәтенә күчү ул ният кылу диде. Тәмәтту хаҗы кылганда ният аерыла кыйраннан. Мәсәлән, кыйран булса, без ләббәйк Аллаһумма умратан ва хаҗҗан диерик. И Раббым, менә без синең каршында ният кылабыз гомрә һәм хаҗ кылырга дип. Әмма бит без башта гомрә кылабыз, аннары хаҗ кылабыз тәмәттугта. Шуңа күрә без менә юындык, чистарындык, шулай бит инде рида белән изарыбызны киеп куйдык. Ничек ният кылабыз? Без тәмәттуг кылабыз инде. Ләббәйкә Аллаһумма умратан. Ләббәйкә Аллаһумма умратан дип ният кылабыз. Ләббәйкә Аллаһумма умратан. Ләббәйкә Аллаһум яки Аллаһумма ләббәйкә умратан. Икесе дә дөрес. Монда инде и Раббым дигән сүз генә урыны белән аңлашыла. Ләббәйкә Аллаһумма умратан, ләки яки Аллаһумма ләббәйкә умратан. Нәрсәне аңлата бу? Ләббәйкә менә мин синең каршыңда дигән сүз. Ләббәйкә менә мин синең каршыңда, Аллаһумма эй Раббым дигән сүз. Ләббәйкә, менә мин синең каршыңда. Аллаһумма, эй Раббым дигән сүз. Гумратан булгач инде, әйе, гумра кылырга, ягъни, эй Раббым, менә мин синең каршында гумра кылырга барам, ниятләдем. Безнең телгә, әдәби телгә әйләндерсәк инде, эй Раббым, мин гомрә кылырга синең яныңа барам, синең каршыңа барам. Ягъни Аллаһ йортына. Ягъни ниятләдем гомрә кылырга. Гадиләштерсәк инде. Чөнки турыдан-туры тәрҗемә иткәндә бик килеп чыкмый. Ягъни гомрә кылырга, эй Раббым бер Аллаһ, ният кылдым. Ләббәйк Аллаһумма умратан дип. Ләббәйкә Аллаһумма умратан дип. Ягъни бу ният дигән сүз. Ният кылу. Эй Раббым, менә мин гомрә кылам дип. Шушы ниятне әйткәннән соң, тел белән, күңел белән менә без кердек инде ихрам халәтенә. Хәзер инде менә алда санап киткән нәрсәләрне эшләргә ярамый. Шулай бит, башны да капларга, кием дә киергә, хуш исле майлар да киергә. Ләббәйк Аллаһумма умратан. Ләббәйк Аллаһумма умратан. Шулай дип әйтәбез, әгәр дә без үз эшебез, үзебез өчен гомрә хаҗ кылсак. Әгәр дә башка кеше өчен кылабыз икән, бу вакытта без әйтәбез ләббәйк Аллаһумма умратан ан от һәм инде әйтәбез әнием өчен, ан умми, димә? Яки анда ан әби, әтием өчен. Яки башка кеше исем булса, бу фәлән фәләнең кызына, шуның әнисенә. Тахир кызы Зөһрә исеменнән, мәсәлән. Ә? Ә, ләббәйк Аллаһумма умратан ан от кем өчен анда? Әнием өчен, әтием өчен, ан умми, ан әби. Әгәр дә башка кеше өчен кылсагыз инде. Әгәр дә үзегез өчен кылсагыз, шулай җитә. Ләббәйк Аллаһумма умратан дип инде. Әгәр дә болай әйтә алмыйсыз икән, ләббәйк Аллаһумма умратан дисең дә, эй Раббым, менә гомрә кылырга ниятләдем, үз телегездә инде. Әтием өчен, әнием өчен анда, абый өчен анда башка теге. Шул бер кеше өчен генә. Әби, әби әтием дигән сүз. Умми әнием дигән сүз инде. Гарәп телендә инде. Әйе, әби, әтием дигән сүз гарәп телендә, умми, әнием. Бу мисал буларак кына әйттем инде. Ие, әби монда әтигә әйләнә. Карагыз, бер дога өйрәтәм. Аңа күп җирдә өйрәтмиләр. Ну, менә монда да безнең менә бу нияттән соң шарт әйтеп куйсак, башта әйдә язабыз. Ин ин хәбәсәни хәбис ин хәбәсәни хәбис ин хәбәсәни хәбис Ин хәбәсәни хәбис фәмәхәлли фәмәхәлли ин хәбәсәни хәбис фәмәхәлли хәйсу хәйсу хәбәстәни. Аңлатам. И, хәбәстәни. Тоткарлады дигән сүз. Ха, аңлатам. Тәрҗемәсен язабыз. Ин хәбәсәни хәбис. Әгәр дә берәр гозер мине тоткарласа, әгәр дә берәр гозер, берәр сәбәп мине тоткарласа, Фәмәхәлли минем урыным ихрамнан чыга торган шушы тоткарланган урында нәрсә була бу? Һә, аңлатам бөтенесен. Нәрсә дигән сүз бу? Әйттек бит, әгәр дә ихрам кылдык икән, безгә бит никах укырга да ярамый, шулай бит инде, хитбе кылырга да ярамый, якынлык кылырга да ярамый, мондый кием киергә дә ярамый, хуш исле ниләр дә тиергә ярамый, ароматный зубной пастаны вообще тормыш караңгылана, шулай бит инде. Һәм шушы ихрам халәтеннән чыгыр өчен безгә мәҗбүри рәвештә гумрә кылып бетерергә кирәк яки хаҗ кылып бетерергә кирәк. Шунсыз без шушы ихрам халәтеннән чыга алмыйбыз. Шушындый халәттә яшибез, шулай бит? Һәм ни өчен менә мондый шарт әйтәбез? Алла сакласын, юлда любой ситуация буларга может. Автобуслар да әйләнә, шулай бит. Инфаркт та булгалый кешегә, инсульт та булгалый, нәрсә генә ситуация булмый, шулай бит. Әгәр дә берәр нәрсә була икән, хаҗын, гомрәсен дәвам итеп бетерә алмый. Ул бит ихрам халәтеннән чыга алмый. Бигрәк тә ир-ат кеше, ул бит шушы ике чүпрәктә ятырга тиеш. Аңа операция кирәк булса, имә башка төрле срочно анда все бу кыла алмый анда. Кайтарырга кирәк була икән. Ул бит инде кылып бетерергә тиеш. Әгәр дә шушы шартны әйтә икән, берәр нәрсә булды, авария булды ди, все. Шулай бит инде. Ха бит яңа больницага бара кирәк, Абатуллага бара алмый. Яки анда Алла сакласын, инфаркт сукты ди, башка төрле сәбәп булды ди. Ихрамда ята алмый бит инде, чыгарга кирәк. Әгәр дә шушы шартны әйтмәсә, ул бит инде ихрам халәтеннән чыга алмый. Шушы халәттә булырга тиеш. Әгәр дә шушы шартны әйтте икән, берәр нәрсә тоткарлады икән, авыртумы анда, аварияме, шул ук моментта менә хәйсу хәбәснәни, ихрамнан чыга торган җир, шушы син тоткарлаган җирдә дип без ихрамнан чыга алабыз. Әгәр дә шушы доганы әйткән булса. Әгәр дә кем доганы әйтмәгән булса, безнең Хәнәфи мазһабында ул каралган, ул сарык чалып ихрам халәтеннән чыга ала. Бу дога инде безнең 100 долларны экономит инде. Бер сарыкны. Шулаймы? Әгәр дә шушы доганы әйтеп, шушы шартны әйттек икән, безгә инде сарык чалырга кирәк булмый. Әгәр дә шушы шартны әйтмәгән булсак, шушы доганы инде без ихрам халәтеннән чыга алабыз, безнең мазхаб буенча сарык чалып. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә инде беләсездер сирадан Гомрә кылырга нитәләр, әмма мөшрикләр гомрә кылдыртмыйлар. Шулай бит? Алар кире әйләнеп кайта. Нишлиләр алар? Пәйгамбәр сарык чала да ихрамнан чыгалар. Шулай бит? Монда ул дәлилне язып та куйган инде, сезгә әйтәм дип. Вот. Әйе, әйе, кәфара. Ә? Монда язырга ни юк шул? Маркерлы. Менә бу булды ният кылганнан соң ләббәйк Аллаһумма умратан дип берәр нәрсә була калса, сарык чаласы килмәсә, шулай бит инде ин хабасани хабис фәмәхәлли хайсу хабастани дип шушы шартны да әйтеп куябыз. Булгалады андый ситуацияләр, Мәдинәдән чыгып китәләр, автобус шоферы йоклап китә, автобус әйләнә, шулай бит инде авариягә юлыгалар, бөтенесен больницага ташыйлар. Вот. Шуңа күрә төрле ситуацияләр була. Бөтен нәрсәгә әзер булып торырга кирәк. Вот. Бөтен нәрсә. Ну, хаҗда гына түгел, монда да инде. Монда да бит инде йөрибез бер Аллаһның саклау астында. Вот. Ярар, ният кылдык. Хәзер нишләргә? Шерида белән изарны кигәч, ихрам халәтеннән итеп күчкәч, ниятне кылдык, шартларны әйттек. Хәзер монда башлана безнең иң хәерле Гамәл тәлбия әйтү. Әйе, ләббәйк Аллаһумма ләббәйк, ләббәйк ла шәрикә ләк ләббәйк, иннәл хамда ва ни'мата ләк вал мулк ла шәрикә ләк. Ягъни Абу Ханифә әйтә, менә шушы нияттән соң иң беренче тәлбия әйтергә кирәк ди. Безнең мазхабта шушы тәлбия әйтү менә намазга керәбез бит әле, тәкбиратул ихрам, Аллаһу әкбәр дип, шулай бит? Абу Ханифә әйтә, рахимахулла, Менә бу шулай ук намазда тәкбиратул ихрам шикелле хаҗга, гомрәгә ихрам халәтенә кергәч, шушы тәлбия әйтеп кую, ләббәйк Аллаһ, шушы намазга кергән тәкбиратул ихрам кебек ди. Шуңа күрә шушы ниятне әйттек, шушы дога шартын әйттек. Нәрсә әйтеп куярга кирәк? Тәлбия. Ләббәйк Аллаһумма ләббәйк, ләббәйк ла шәрикә ләк ләббәйк, иннәл хамда ва ни'мата ләк вәл мулк ла шәрикә ләк. Нәрсә дигән сүз? Бу тәлбия бик хәерле зикр. Араб телендә зикр, гаятин зикр, зикр. Ихрам халәтендә укыла торган иң хәерле зикерләрнең берсе. Менә кем шушы ихрам халәтендә шушы зикерне кем күбрәк әйтә, аның гомрәсе, аның хаҗы саваплырак, камилрәк, дәрәҗәлерәк булачак. Чөнки Алла субхану ва тааля ихрам халәтендә ярата хаҗиларның, гомрәчеләрнең шушы тәлбия әйтүләрен. Чөнки моңа дәлил булып тора, Ибн Мәҗә җыентыгында, Тирмизи җыентыгында килә торган хәдистә нәрсә ди? Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйткәч, "Әйю хаҗ афдал" ди, иң хәерле, иң дәрәҗәле, әҗерле хаҗ нинди дигәч, Пәйгамбәр саллаллаху нәрсә ди? Әл-аҗҗу вәс-саҗҗу ди. Нәрсә дигән сүз? Әл-аҗ тәлбия әйтү, күтәренке тавыш белән инде иракларга ләббәйк Аллаһумма ләббәйк, ләббәйк ла шәрикә ләк ләббәйк, иннәл хамда ва ни'мата ва ләкул мулк ла шәрикә ләк. Күбрәк шушы тәлбия әйткән иң хәерле хаҗ ди. Һәм нәрсә вәссәҗ? Сәҗ инде ул корбан чалу. Чөнки безнең тәмәттукта корбан чалу да каралган дидек, шулай бит? Вот. Ифратта бит корбан чалу юк. Шулай бит? Тәмәттукта бар. Шуңа күрә менә безнең хаҗыбыз ди, гомрәбез тагын да саваплырак, тагын да дәрәҗәсе өстенрәк була. Шушы тәлбияне күбрәк әйткән саен. Нәрсә ул? Ләббәйк Аллаһумма ләббәйк, ләббәйк ул менә менә мин синең каршыңда дигән сүз. Ләббәйк. Ләббәйк, менә мин синең каршыңда дигән сүз. Чынлап та без Раббыбызның йортына иң сөекле җиргә барабыз. Шулай бит? Әйе. Ә, әйе, языйк әйдә. Кем белми. Ләббәйкә Аллаһумма ләббәйкә. Ләббәйкә Алла. Моны обязательно ятларга кирәк инде. Ну, ул ятлана да инде, потому что бөтен кеше шуны әйтеп йөри. Ләббәйкә Аллаһумма ләббәйкә. Менә мин синең каршыңда, Аллаһумма, эй Раббым, менә мин синең каршыңда. Ләббәйкә Аллаһумма ләббәйкә. Ләббәйкә Аллаһумма ләббәйкә. Булдымы монысы? Ләббәйкә ла шәрикә ләк. Ләббәйкә, менә мин синең каршында ла шәрикә лә, ягъни синең тиңдәшең, сиңа тиң булган, синең белән чагыштыра торган бернинди тиң зат та юк дигән сүз. Шәрик, ягъни тиңдәш дигән сүз. Ләббәйкә ла шәрикә лә ләббәйк. Ләббәйкә ла шәрикә лә ла шәрикә ләк ләббәйк. Е, ләк. Син, сиңа дигән сүз. Е. Ла шәрикә ләк ләббәйк. Ләббәйкә ла шәрикә ләк ләббәйк. Ләббәйк Аллаһумма ләббәйк. Ләббәйкә ла шәрикә ләк ләббәйк. Иннәл хәмдә, иннәл хәмдә, иннәл хәмдә. Ә менә бу китапта да бар, 313 биттә. Монда бу китап бар, 313 биттә монда да бар. Кем өлгерми, моннан күчерерсез анда. Иннәл хәмдә ва ни'мәтә Вә ни'мәтә ләк. Вәл мүлкә лә шәрикә ләк. Иннәл хәмдә вә ни'мәтә ләкә вәл мүлк лә шәрикә ләк. Иннәл хәмдә вә ни'мәтә ләкә вәл мүлк лә шәрикә ләк. Иннәл хәмдә вә ни'мәтә ләкә вәл мүлк лә шәрикә ләк. Язып бетердегезме? Тагын бер укыйм, карап барыгыз. Ләббәйк Аллаһумма ләббәйк. Ләббәйк лә шәрикә ләкә ләббәйк. Иннәл хәмдә вә ни'мәтә ләкә вәл мүлк лә шәрикә ләк. Аңлатам. Ләббәйк Аллаһумма ләббәйк. Ләббәйкә менә без синең каршыңда. Аллаһумма эй Раббым дигән сүз ләббәйкә. Менә без синең каршыңда. Ләббәйкә. Синең каршыңда лә шәрикә лә. Ягъни синең тиңдәшең, синең белән чагыштыра торган, синең белән тигез булган беркем дә юк. Ләббәйкә синең каршыңда. Иннәл хәмдә. Иннә дигән сүз хаклыкта, дөреслектә дигән сүз. Иннәл хәмдә, хәмд мактау дигән сүз. Дөреслектә барча мактау кемгә генә? Сиңа гына. Ва ни'мәтә барча ни'мәт тә Аллаһы Тәгаләнеке. Ул гына биреп тора, шулай бит? Байлыгын да, сәламәтлеген дә, суын да, ризыгын да һәм сиңа гына тиешле ул гына бирүче вәл мүлк, ягъни патшалык та, бөтен идарә дә, галәмнәр белән идарә итү дә кем астында? Аллаһ астында. Һәм лә шәрикә ләк. Һәм синең тиңдәшсе шушы патшалыкка ия булган, шушы барча мактауга лаек булган беркем дә юк. Бары тик син генә мактауга лаеклы, син генә ни'мәт бирүче, син генә шушы бар нәрсә белән идарә итүче патша, син генә. Күрә кем хаҗга бара, бу тәлбияне мәҗбүри рәвештә инде белергә тиеш. Шуңа күрә менә ихрамга кердек икән, без инде шушы тәлбияне әйтәбез. Беренче әйттек, безнең тәматту булгач гомрә кылу була дидек, шулай бит. Гомрәгә бүген кермибез инде, иртәгә керербез. Чөнки йокыгыз да килә, шулай бит. Скоро гырлый башлыйсыз инде. Шуңа күрә сезне ялдырмас өчен шушында туктарбыз. Иртәгә инде гомрә кылу тәртибен алырбыз, хаҗ кылу тәртибен. Аннан соң инде дөньяви моментларын сөйләшеп китербез. Шуңа күрә сорауларыгыз булса, бүгенге дәрес буенча сорарсыз. Субханакалла бихамдик, ашһаду илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. أشهد أن محمدا رسول